Менә шушындай нәрсә булырга тиеш түгел. Берсе дә тумыштан 7 класс тутырып тумый. Җыр ул шундый сәнгать. Аның көне-төне өйрәнәсең, менә 70-кә хәтле өйрәнә. Ул шушындай профессия. Көндә өйрәнергә кирәк җырны. Бөтен яшьләрдә тотыламы сезгә? Бөтен яшьләрдә. Хәтта буш башакларда тотыламы? Буш башак. Ул буш башак дигән сүзне кем әле Фирдус үзенә алган. Фирдус исеменә түгел иде бит ул. Аны ныклап торып ул тыңларга тиеш. Нәрсә турында сүз барганна. Шул сүз буш башак алдында гына Фирдус турында сүз булды. Менә аңа менә бүләкне җибәрергә кирәк. Вырвали из контекста дигән әйбер инде. Шул куеп чыга. Әйе. Урыслар әйтә, выпендривается диләр. Не ул нигә заочно алдан җибәрергә кирәк аңа. Ул гарип түгел бит, постельдә ятмый. Постельдә ятса, гарип булса, аңа өенә итеп бирсәләр, бер кеше дә гаепләми. Менә Василий Фаттахов безнең матур җырчыбыз үлде. Ул үлгәннән соң аңа шул Барс медиа бүләк бирде. Искә алды. Менә аны аңларга була. Абый бит тәрәкәсе.